Тапшыруыбызның чираттагы матур сәламе Николаевка районы Әхмәтле авылына оча. Әле кичә генә 27 июль көнне үзенең улы 85 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле якташыбыз Аширов Шамил Имади улы каршылаган. Аны онытылмаслык гомер тантанасы белән ихластан бүген сөекле тормыш иптәше Мәрзия апа, балалары Шәүкәт, Дания, Шамия, Рөстәм гаиләләре белән, 5 оныгы гаиләләре белән һәм 5 оныкчыгы, шулай ук барча туганнары да котлыйлар. Нәкъ 85 ел элек безнең якыныбыз гаиләдә 3нче бала булып дөньяга аваз салган. Гади авыл балалары сыман ук мәктәпне тәмамлап, Кибеттә, аннары колхозда төзүче булып хезмәт иткән. Сугыш җылы балалары буларак аларга җитәрлек авырлыклар күрергә туры килгән. Тормыш арбасын олылар белән бер рәттән тартып, ул бик иртә олыгайырга мәҗбүр булган. 1960 елның кар буранлы декабрендә үз гаиләсен әниебез белән тудыралар алар. 2 елдан соң беренче балалары Шәүкәт тә аларны бәхетле итеп дөньяга килә. 1984 елны кадерлебез беренче тапкыр бабай да булды. Әтиебез, бабагайыбыз бик яхшы кеше. Гомере буе безнең әтинең намуслы хезмәттә үтте. Ул бик тырыш, уңган, җитди һәм таләпчән. Авыл халкында улы ихтирамга казанган шәхес. Абруйлы мәчет карты. Бүгенге көндә авылыбыз азанчысы. Аңа төпле киңәш артыннан бар туганнары, бар дуслары чаба. Ул кирәк сүзен дә, киңәшен дә табып, юата да ала, аңламаганны ярып сала дигәндәй. Без бала аныклары өчен ул җанын кызганмаган әти һәм бабай. Ни телик сиңа юбилейда? Теләгебез, әниебез белән тигезлектә матур картлык кичер. Аллага шөкер, быел инде сез бриллиант туегызны каршылыйсыз. Бергә яшәвегезгә дә 60 ел тула. Бергә, алда да тигез картлык кичерегез. Без сезне бик яратабыз һәм мең рәхмәтле икәнебезне җиткерәбез. Раббым үзе сиңа әткәй кылган изгелекләреңнең әҗер-савабын күрергә язсын. Бел, безнең сиңа карата мәхәббәтебез дә, хөрмәтебез дә улы. Әтиебезгә 85 тула бүген. Кем ышаныр гомер узганга? Бер карасаң әле 60 кына диеп булыр иде бит аңа. 85 инде. Утыр яныбызга. Бер аз гына ялын ит әле. 100 яшеңә кадәр безнең белән тынычлыкта әткәй җитәле. Күп үтелгән, күп күрелгән инде. Бер матур җыр сыман җырланган. Синең гомерләрне яшәр өчен Аллаһыдан тик син сайланган. Балаларың 5 оныгың үсте, яратышып бабай дияләр. Җәйләр сайын синең яннарыңа оныкчалар инде киләләр. Уфтанмалы, гомер азагына җиттек икән диеп кайгырма. Юкка барга күңел төшереп син, ашыктырып, зинһар картайма. Хөрмәтле Шамил Имадиевич, ихлас күңелдән барча теләкләргә дә кушылабыз. Раббым 100 яшьлек юбилейыгызны да аек акыл, нык иман, таза саулык белән каршыларга язсын. Алдагы җыр сезнең өчен яңгырый. Якларга кайттым мин әтиемнең өенә. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Күршергә насыйп булсын. Сары бик матур төсләре, әтиәне
төсләре, яшел төсле бизәкләре, тынычлык теләүләре, әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын, әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын, әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиәни каршы ала матур капка төбендә, күңелләребез сөенә алар исәнлегенә. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын, әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын, әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әле тагы озак еллар күршергә